Бүгінгі көндә Яфар авылының 156 йортында 500 тирәсе кеше гомер итә. Бу 20 гасыр башы белән чагыштырганда алты тапкырга кимрәк. Сәбәбе дә башка авыллардан әллә ни белән аерылмый. Яшьләр өчен авылда эш җитмәү аркасында аларның шәһәрләргә күчүләре. Шулай да авыл халкы үз гырыф-гадәтләрен саклап яши. Кунаклар тәмтемнар белән килгән. Әсәевләрнең киленнәре дә бәйрәм табынын кайгырта. Яңа ел истәле өчен бәлеш пешә. Мамык шәл. Шул мамык шәл безнең элек-электән борын-борыннан иң кадерле, иң кыйммәтле бүләк булган. Чөнки безнең әбиләр, әниләр элек-электән шәл бәйләп кем күргәннәр. Шәл бәйләдем шәлем түгәрәк түгел, шәлем түгәрәк түгел. Шунысы да үзенчәлекле. Авылда һәр 4нче гаилә Асяевлар фамилиясын йөртә. Авылның беренче исеме Сембер губерниясыннан күчеп килүче татарлар белән бәйле. Мәдәният өлкәсендә хезмәт итүче Әлфия белән Ришат Асяевлар да татарлыкны югалтмыйча яшәүләрен дәвам итәләр. Беренче монда урнашкан Әби бабайларының махсус ер бирелмәгән патша тарафыннан. Күчеп утырган основном шул безнең авыл Мишар авыл инде. Основном шул Ульян өлкәсенең Кылатка районыннан Яфаровлар, Пенза өлкәсенең Әләзән авылыннан Асяевлар. Шулай итеп вакыт узу белән Кулат атамасы авылга нигез салучының исеме белән Яфар дип аталса да, ул халык телендә Кылат исеме белән йөртелә. Күчеп килүчеләр күп булгач, шуңа күрә версиялар да күп төрле. Төрле яклардан килгән кешеләр, төрле яклардан килгән гырыф-гадәтләр. Әмма ләкин без бүгенгесе көндә дә шул әби бабайларның безнең элекке гырыф-гадәтләрне саклап, тарихын аңлап, балаларга аңлатып, шулай матур итеп тормыш алып барабыз. Яфар авылы хатын-кызлары гүзәллекне мамыктан гына тудыручылар түгел. Әлфия Асяева кул эшләренең иң мөһимнәрен аңлавы кыен. Әллә бәйләүме, чигүләрме, әллә тегү эшләреме? Чөнки алар иҗади илһам мизгелендә башкарыла. Билгеле, булар барысы да ыстага бернинди дә табыш китерми, бары тик күңел канагатьлеге генә. Без Мишәрдә, без Ныгайда, Керәшендә, Типтәрдә, мин татармын дип аваз сал, сан алуын кеткәндә. Аю булма, бүре булма, айырылма, бүленмә. Бердәмлек итә яшәүгә, бүленүләр үлемгә. Кая яшәсәк тә, кая гына булсак та, без бердәм булыйк. Без милләтебезне яратыйк, тормышны яратыйк. Балалар кайтты, безне бик шат, безнең укабыз кайтты, күршеләр керде, туганнар килде. Без шундый табыннар әзерләйбез, татар ашлары пешерәбез. Бәлешләр, вак бәлешләр, ит бәлешләре. Менә моны каз итеннән ясадык, киленнәр белән бергә. Барыбыз да исән булыйк,
Сен сау гына шулай бергә тагын 22 елны да бергә каршыларга кыла язсын. Оренбур өлкәсенең Яфар авылыннан Фирүзә Абсәләмова, Татарлар.